Сәлем баршагызга да. Татар халкының килеп чыгышы турында сөйләүне бүген дәвам иттерербез. Хәтерләсәгез, сузган тапшыруда без милләтебезнең ни өчен нәкъ менә татарлар дип аталуын ачыкларга тырышкан идек. Бүген исә татарларның халык булып формалашуы турында сөйләшербез. Тарихта татарларның килеп чыгышына кагылышлы 3 төп концепция яши. Болгар татарчылык, татар-монголчылык, төрки татарчылык концепцияләре. Сезне аларның берсенә генә ышанырга чакырмыйм, әлбәттә. Шулай да фикер төрлелегенең сәбәпләрен аңларга тырышып карый. Моның өчен хәтердә монгол игесе, монгол җәбер зулымы вакытлары турында укыганнарны яңартый. Бигрәк тә безнең эрага кадәр 5нче гасыр вакыты кызыклы. Ул чакта хәзерге Монголия җирләрендә Кытай шикләре тирәсендә төрки кабиләләр күчмә тормыш алып барган. Төрки телдән калалар тагын Кыпчак телендә дә сөйләшкән. Кыпчаклар турында хәтерләсәгез, без узган чыгарылышта да сүз алып барган идек. 552 елда төрки кабиләләр төрки каганат дигән гайрәтле империя төзи. Әмма эчке чуалышлар һәм башка дәүләтләр белән бәрелешләрне күтәрә алмыйча, каганат 603 елда җимерелә. Таркалудан соң кабиләләрнең бер өлеше безгә таныш Кыпчак төркиләр көнбатышка юл тота. Идел буе һәм Балканнарга килеп җитү белән алар җирле халык болгарлар белән килешеп яши башлый. Һәм менә монда Казан татарларының килеп чыгышы турында бар да аңлашылсын өчен болгарлар турында да әйтеп узарга кирәктер. Болгар кабиләләре Авропа өлешендә беренчеләрдән булып урнашып яши башлаган халыктан санала. Азов буйларында алар якынча 4нче гасырда төпләнә. Биредә алар аз санлы җирле халык белән катнашып, менә шул вакыттан хәзерге татарларга хас антропологик кыяфәт формалаша башлый дигән фикер бар. Болгарлар халкының Бөек Болгар дәүләтенә Кубрат хан нигез сала. Әмма аның үлеменнән соң дәүләт шактый көчсезләнә һәм хәзерләрнең һөҗүменә каршы тора алмыйча җимерелә. Дәүләт халкы төрле якларга сибелеп тарала. Болгарларның бер өлеше Дунайга юл ала. Анда алар җирле фраки һәм славян кабиләләре белән кушыла. Нәтиҗәдә туган төрки телне гомумән дә оныта. Әмма безгә хәзер билгеле Болгария дәүләте атамасы барлыкка килүенә йогынты ясый. Болгарларның икенче өлеше туган җирләрендә турып кала. Монголлар һөҗүменнән соң алар Кавказ тауларына кадәр чигенеп, анда балкарлар дигән халык барлыкка китерә. Болгарларның тагын бер өлеше Европага юл алып, Лангобард короле Гримальдка хезмәткә керә. Бөек Болгар дәүләте җимерелгәннән соң як-якка таралган болгарларның тагын бер өлеше безнең өчен нәкъ менә алар мөһим. Төньякка Идел буена күченә. Ул чактанда Именькова кабиләләре тормыш иткән. Бу халык турында язылган төрле фәнни хезмәтләр дә, кайчан барлыкка килүләре турындагы мәгълүмат та юк. Шулай да аларның игенчелек белән шөгыльләнүе билгеле. Үзләреннән соң төрле археологик истәлекләр калдырган алар. Ә тагын нәкъ менә алар татар генофондында зәңгәр су күзле, сары чәчле кешеләрнең барлыкка килүенә җаваплы. Шул рәвешле Кыпчакларның Идел буена килгән вакытына болгарлар Имән Кискә халкы белән инде кушылып яши башлаган була. Әлеге кабиләләрнең шулай берләшүе нәтиҗәсендә соңрак Идел буе Болгар дәүләте төзелә. Ә менә әлеге бөек мәмләкәт турында кызыклы мәгълүмат шактый. Бигрәк тә Идел буе Болгар дәүләтенең мәдәнияте, икътисадының шактый үсеш алуы турында сөйли тарихчылар. Күз алдына гына китереп карагыз. Идел буе Болгар дәүләте җирләренә хәзерге Татарстан, Чувашия һәм Ульян өлкәсе кергән. Ә хәзер сезгә бер сорау бирим әле. Идел буе Болгар дәүләте безгә нинди әдәби әсәр бүләк итте? Уйлап карадыгызмы? Дөрес җавап Кыйсаи Йосыф. Татар мәдәниятенең иң төп китапларының берсен болгар шагыйре Кол Гали язган. Әгәр дә белмәгән булсагыз, нәкъ менә ул милли мәдәниятебезгә нигез салучыдан санала да. Тарихны искә төшерик әле. Идел буе Болгар дәүләте башта Хәзәр каганатына ясак теләгән. Әмма бу бәйлелектән котылырга теләп фикердәшләр эзләгән. Нәтиҗәдә ярдәмгә Аббасид дәүләте халифе Әл-Муктадир килә. Ул Идел буе халкын ислам диненә тарту өчен биргә галимнәрне җибәрә. Аңлавыгызча, Болгар ислам тәгълиматларын кабул итеп, иң төньяк ислам дәүләтеннән санала. Болгар дәүләте хәзәрләр белән көрәштә гарәпләр ярдәмен ала, ә гарәпләргә көнчыгыш Европада сәүдә итү мөмкинлеге бирелә. Болгарның шулай чәчәк аткан чорында 1223 елдан дәүләткә туктаусыз монголлар һөҗүм итә башлый. 13 ел дәвамында болгарлар һөҗүмнәргә каршы торалар, әмма 1236 елда Батый хан берничә шәһәрне яулап, илне талап, туздырып бетерә һәм
үзенә буйсындырып, Алтын Урданың бер өлеше итә. Һәм менә бу вакыттан татар халкы тарихы башлана да инде. Әмма бу турыда без чираттагы чыгарылышта сөйләрбез.